Бу шигырем укуыңны телим. Язып салыр идем, килсә көчемнән. Беләм, синең күзләр һаман минеке дә кабатламас сөю төсендә. Бу арада күңел сине сорый. Оныткандыр инде дигән идем. Исеңдәме, соңгы очрашуда алсу төсле күлмәк кигән идем. Мин ул кичне оныта алмам төсле. Искә төшерүгә күзләрдә яшь. Шалтырат та бер елмаю өстә. Мин дә синең хәлдә, дип дәш. Казан суның язгы суын тагын бер кат искә сибим. Беләсеңме, ихлас яратуда юләрлек тә безне бизи. Минем истә, сине белмим. Ул кичтәге һәрбер мизгел оныткандыр дигән идем. Кабат сине сорый күңел.